Сәлем дуслар, біз бүгін Мәмәт ауылында Сидиковлар гаиләсенә кунакка килдек. Марат абый бик күп еллар үзенең өендә музей булдырган. Киләле, күрәле минем нәрсәләрне җыйганны диде ул. Бик рәхәтләнеп ризалаштык һәм без тапшыруыбызны башлыйбыз. Исәнмесез, Марат абый? Чакырганыгыз килеп җиттек, без кунакка йөрергә яратабыз. Безнең Марат абый бик күп еллар укытучы булып эшләгән, агроном булып та эшләгән. Ул хәзер авылда эшкуар, предприниматель һәм аның музее менә урамнан башлана икән. Марат абый, күрәм монда 100 генә еллык түгел, бер 200 еллык тарихы булган экспонатларыгыз бар. Бар, 200 еллыклары да бар. Бусы Бишек, моны Зеленодол районыннан ападан кайттым. 1959-60 елларда ясалган Бишек. Менә безнең Марат абый әйтә, мин сиңа тагын бер уникальный экспонат күрсәтәм дип предмет ди. Ул менә юл чемоданы саквояж була инде ул җәмәгать. Ничә еллык тарихы бар моның Марат абый? Ну төгәл генә әйтәм мин тарихын. 40-нчы елларда булган. Сугышка хәтле булган. Зеленодол районыннан мин бер туган апам бар, шунда барып без 2 ел шунда барып җыеп кайтадыр игендә әйберләрне. Бик сирәк музейларда була торган экспонат. Миңа килешәме, Илшат? По-моему, самое то. Менә ул җәмәгать Марат абыйның даны тараткан, бөтен тирә-юнь белгән музее. Без аның эчендә торабыз хәзер. Монда нинди генә экспонатлар юк. Өлчәү кызга каян килгән, ничә еллык мондай экспонатлар бик бөтен музейда да очрамый, шулай бит? Әйе, шулай. Бу инде миңа апам бүләк итте, двоюродный апа Зеленодольский районыннан. Бу 1812 елгы, мәле, шулчама өлчәү. Кимендә 100 еллык инде бу кымга. Бу тимер кымган. Шулай Яшел үзәннән кайткан, шулай бит Тугай авылыннан менә Сидикова Мәдинә апа биргән аны. Моны каян саклаганнар соң алар? Бу чыннан да 18нче гасыр кымганы булырга мөмкин икән. Бу Мәдинә апаның иренең әнисенә калган аларга. Әнисенә кемгә калгандыр, анысын төгәл генә әйтеп булмый. Тагын бер экземпляр бу нәрсәләр дип язганнар? Кыңгырау. Бу кыңгырау каян килде, Марат абый? Бу пожар атларында кулланган, анасы инде бәйрәм вакытларында, яңа елларда туй төшергәндә Мәмәт авылында кулланганнар. Менә нәрсә бирә ул сезгә? Менә ул бер ширгә үрелгәндер инде хәзер, әйме? Бер барган җирегездә, әйбер карыйсыздыр, кайткан җирегездә. Шир булмаса шушы хәтлек әйбер җыелмас инде шул, наверное, ширдер. Менә авылда йорт сүтә башлыйлар, түбәсен сүтә башлыйлар. Иске әйберләр хәзер түбәдә генә калды инде. Сарайлар сүтелгән, гаражлар яңартылган, иске әйберләр шул түбәдә, түбәне яңартканда йөгереп барам да инде сүтүчеләрдән сорыйм, иске әйбер бармы, юкмы дип. Чыгамы, буламы? Чыккалы башында да түгел инде, чыккалы. Агач тарак 20нче гасыр Мәмәт авылы Муртазин Халил Тәнзилә гаиләсе биргән. Моны түбәдән эзләп тапканнар. Алар шуны тапканнар инде, кыстырып куйган инде, саклаганнар. Моның белән чәч тарамаганнар дисәләр дә җәмәгать 21нче гасыр менә чәчне тарап була. Сонас тарагы бу. Бернинди җен ала торган, җен ыли торган әйбер түгел менә. Менә беренче тараклар каменный векта, бәлки таш заманда шуның белән чәч тарагандар. Менә шулай. Тагын бер сондыкка тап булдык ул. Сондыклар инде ул күп кешеләрнең больное место рушай әйткәндә бик күп кеше сондык җыя. Менә мисалы аның вообще кожаный булган. Каян килгән булар Марат абый сезгә? Таныш дусмалай бүләк итте. Кожаный сондыкны уларны Москвадан күтәреп кайткан. Нәрсә өчен кайткандыр инде, но миңа бүләк итте уларны. Димәк, буның да тарихы бар. Бар, әйе. Настоящий Бишек. Шанып булмый, монда яшь туган баланы ничек куркмыйча салганнардыр. Марат абый, каян килде бу сезгә Бишек? Бу чыннан да экземпляр, монда балаларның яткырга куркарым, мин куркам. Күрше Наҗия апа моны бүләк итте. Монданың малае йоклаган. Бу инде 1965-66 елгы, 67 елгы Бишек. Менә килеп төшкән диләр, дөресме ул, хакмы? Дөрес, барса да анда җыгылып төшкән күп кеше инде. Баланың монда яткырасың, үзең чыгып китәсең урак-урарга. Кайтуыңа балаң идәндә җитеп киткән. Шулай була инде, килеп төшәйди ди Марат абый балалар. Моны әле күптән түгел генә бер бабай бүләк итте. Бу инде ул бабайга
75 яшь. Ул туганда бу шкаф булган. Мин бүген шын тарихны ачтым. Пионер галстугын бәйләүнең дә үз ыңгае булган ди һәм Ләлә апа миңа мастер-класс күрсәтте. Ләлә апа әйтә, түйене шакмак булып калырга тиеш ди һәм без аны менә шулай бәйләргә өйрәнә идек ди. Бәйли белмәгән кеше бар имсең? Малайлар бәйли белмейді инде. Менә шай матур итеп, тигенне түгәрәк иттереп калдырып, бәйләргә кирәк. Сез пионер булган кешеләр инде. Мин пионер булган кеше иде. Пионерлар мин булай иткәләр мәллә дигәнем юк. Җәмәгать менә бу туры булырга тиеш ди. Менә Ләлә апа өйрәтеп китте. Менә шушылай кепкадагы йолдызга менә шулай алар кулларын тиңли торган булганнар. Ата-бабаларыбызның эшен дәвам итәргә син әзерме? Һәр вакыт әзер. Рәхмәт, рәхмәт. Шагыйләр. Комшыларыбыз бар икән әле. Пионер эшен, комсомол эшен дәвам итүчеләребез. Аллага шөкер. Бу безнең яшьлекне хәтерләткән Советлар Союзы чорының соңгы элементлары, соңгы эшләрен хәтерләтә торган почмак. Монда безнең инде Советлар Союзыннан калган флаг, шулай пишущий машин, яза торган машинкалар, счетлар, диафильмнар. Иптәшем Марат музей төзи башлагач, музей гайберләр җыя башлагач, минем апам бар. 90 яшькә җитә инде ул апам. Ул әйтте, минем сандыгымда борынгы минем әниемнең күлмәкләре саклана диде, яулыклары диде. Без шушы күлмәкләрне сезгә музейга бирегәл диде. Борынгы хатын-кыз күлмәге 1890 елларда тегелгән, монылган, ул хәтта монылган. 5-нче авылындан менә килгән күлмәк бу. Менә монысы француз яулык. Кайткан чакта сарман буйларына ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сарман кызы түгел бу җырны белер идем. Мәмәткә кая килгәчтем, без сине эшләтмичә җибәрмибез диделәр. Мин бүген урак урдым. Менә урган икмәгем. Үзем алып кайтып китәчәкмен. Берәр тавык тотасы булыр инде балконда. Марат абый кызып китте. Киенгән кулында урак бар ди, киюең дә килешә ди. Әйдә инде бер кайт китешкән ди, икмәкне генә түгел, орпаны да урып китте. Орпада урып карыйбыз. Комбайнарга, башка төрле җиһазларга мең шөкер итик, исән булыйк. Моны белмим, дошманга да күрсәтмәсен. Мин моны булай эшли алмасын. Бик авыр, чыннан да бик авыр. Менә шулай җәмәгать, Сидиковлар әле моның белән генә шикләнмибез, үзебезнең музейебезне киңәйтәбез диләр. Аларга уңышлар теләп калабыз һәм арабызда андый кешеләр күбрәк булсын иде дигән теләктә калабыз. Мин Филүзә Хәмидуллина сезнең белән сау булашам. Киләсе тапшыруда кемгә кунакка баруыбызны беләсегез килсә, безне карап барыгыз. Әлегә сау булыгыз. Илшат, син бүген минем Тахир, ә мин синең Зөһрә. Хатынга күрсәтә күрмәйме передачаны? Ой, сылу йокыга китмәсә, агаю алып китер. Мискин бала, ничек йоклый? Мине бик эшләгән кыяфәт ясай, мин шат прям как будто шли. Егетләр белән йөрсәң дә кашык кына йөрергә кирәк булган, тәмәк тарту арактырда сүз дә булмаган, сүгенергә ярамаган, бишләгән укырга ярамаган һәм көләргә ярамаган. Һәр вакыт шундый җитди булырга тиеш булганнар комсомоллар мине могаен да комсомолга кабул итмәгән булырлар иде. Әлдә әле соң туганмын. Шушы яшькә җитеп, университетта кызыл диплом бетереп, моның киле икәнен белмидем әле.